Ярыш мәйданында хатын-кызлар футболы белән танышабыз. Футболны егетләр генә уйный дип уйлый күрмәгез. Соңгы елларда кызлар арасында да бу спорт төре нык популярлаша. Тарихка күз салсак, әлбәттә, хатын-кызлар футболны ир-атларга караганда соңрак уйный башлаган. Хатын-кызлар футболы беренче тапкыр узган гасырның 20нче елларында Бөек Британияда телгә алына. 1917 елда беренче рәсми матч үткәрелә. Ләкин 1921 елда Инглиз футбол ассоциациясе хатын-кызлар командаларының уеннарын тыя. Бу махсус хатын-кызлар футбол ассоциациясе барлыкка килүгә этәргеч ясый. Бары тик 1971 елда гына кызлар арасында футбол командалары яңартыла. Ә хатын-кызлар арасында футбол буенча беренче чемпионат 1991 елда үткәрелә. Хатын-кызлар футболы ир-атларныкыннан аерылмый диярлек. Бу спорт төре белән кызыксынучы кызларга нинди сыйфатлар хас булырга тиеш соң? Сейчас в стране у нас довольно популяризируется женский футбол. Дөньяда көннән-көн кызлар футболы популярлаша бара. Югары дәрәҗәдә уйнаучы яңа футбол командалары иша. Мирас кызлар командасы Казанда иң алдынгы командаларның берсе. Футбол уйнаучы кызлар физик яктан да, эмоциональ яктан да нык көчле булырга тиеш. Чөнки кызларга еш кына егетләр командасы белән дә көч сынашырга туры килә. Футбол җиңел спорт төре түгел. Привет! Команде Мирас наш физкульт. Привет, привет, привет! Шулай да футболның кеше сәламәтлеге өчен файдасы бихисап. Бу спорт төренең нигезендә йөгерү тора. Шапкан вакытта организмдагы бөтен тән мускуллары хәрәкәтләнә. Аяк, арка, җилкәләр ныгый, умыртка баганасы төз, зифа булып формалаша. Футбол белән шөгыльләнүче кызлар хәрәкәтчән, сыгылмалы була. Футбол командалы уен. Бары тик команда белән уртак тел тапкан очракта гына җиңүгә ирешеп була. Уен вакытында кызларга игътибарны туплау авыррак. Алар күбрәк эмоция белән уйныйлар. Хатын-кызлар уенында имгәнү очраклары, төрле ызгышлар күбрәк булуда шуның белән бәйле дип аңлата белгечләр. Шуңа күрә хатын-кызлар футболы белән шөгыльләнергә теләсәң, хисләр белән идарә итәргә һәм әлбәттә уен барышында тренерны бер караштан аңларга, аның сүзен тыңларга, киңәшләренә колак салырга кирәк.